трассасының 724 шақырымында юл һәлакәте килеп чыккан җиңел автомобиль белән йөк машинасы бәрелешә. Коткаручылар шундый риваять буенча эшли. Һәлак булучы һәм тән җәрәхәтләре алучылар бар. 4 чакрымлык бөкедә 100дән артык кеше, шул исәптән балалар утыра. Беренче булып бу урынга авария комиссары килеп җитә һәм башка ашыгыч хезмәтләргә хәбәр бирә. Йөк машинасына ут капкан, аны тиз арада сүндерә алдылар. Коткаручылар зыян күргән кешеләрне машина эченнән чыгара. 4 минут эчендә ашыгыч ярдәм машинасы да килеп җитә. Медицина хезмәткәрләре тән җәрәхәте алучыларны автомобильгә кар чанасында алып барды. Бу учениялар аркасында без киләчәк происшествиеларда уже нәрсә эшләргә икәнебезне, бөтен эшләребезне белә торган булабыз. Шуңа күрә безгә бу учениялар кирәк. Зыян күрүчеләргә без кирәк вакытта кемгәдер шина куйдык, кемгәдер кан агуларын туктаттык, кемгәдер воротниковый шиналар куеп, инфузионный терапия ясап, кирәк җиргә хәлек җиткезәбез инде. Юлда бөкеләр булу һәм фаҗига урынына кадәр машинада узып булмау сәбәпле коткаручылар хәтта вертолетта да төшә. Сәламәтлегенә көчле зыян килгән. 2 кешене ашыгыч рәвештә хастаханәгә очкычта алып китәләр. М12 трассасының Татарстандагы иң зур өлеше Кайбыш районына туры килә. Бу 60 чакрым юл. Бөтен кирәкле чаралар менә үзебезнең ресурсны да монда кулландык дип әйтергә кирәк. Ашату булмасынмы, скорый помощь өлкәсендә булмасынмы, үзебезнең пожарный частьларны чыгарып ул бөтенесе йыгынты ясый, чөнки гадәттән тыш хәлләр булмасын дип ышанып торырга кирәк. Гадәттән тыш хәлләр булса, без моңгар һәрбер минутта төнне булмасынмы, көндез булмасынмы, без әзер булырга тиеш. Бу өйрәнүләр Россиянең 5 төбәгендә беренче тапкыр үткәрелде. Татарстан мондый гадәттән тыш хәлләргә әзер иде ди белгечләр. Гыйнвар аенда кар тоткынында калган кешеләргә ярдәм итәргә туры килде. Шуңа күрә тәҗрибә бар. Федеральная трасса, она скоростная трасса. Федераль трассада тизлек көчле була, һәлакәтләр дә еш килеп чыга. Без мондый хәлләргә әзер булырга тиеш. Гыйнвар аенда кар күп яу сәбәпле кешеләргә бөкләрдә утырырга туры килде. Ул вакытта ук беренче ярдәм чараларын күргән идек. Хәзер бу күнекмәләрне ныгытабыз. Бөкедә утыручыларны кайнар аш һәм чәй белән тәэмин итү өчен чатырлар әзерләнде. Юл һәлакәтен күреп шок кичергән кешеләр белән психологлар эшләде. Өйрәнүләр яхшы үтте. Анда катнашучылар тиешле вакытка сыешты. Барлык шартлар һәм кагыйдәләр үтәлә ди белгечләр. Интилах Хөсәйнова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.